Битлеген юк икән штраф түле. Казан Албаба шәһәр яны электр поездында һәм Юдино шәһәр яны вокзалында масштаблы рейдлар узды. Транспорт полициясе вәкилләре вокзал хезмәткәрләре белән бергә барлык пассажирларның да шәхси саклану чаралары бармы, юкмы икәнлеген тикшерделәр. Рейд нәтиҗәләре алдагы язмада. Электричкага кергәндә үк тикшерүчеләр каршылыкка юлыкты. Киру юлында басып торган ике ратның куркып калу билгеләре йөзләренә чыкты. Хәзер Казанда битлек режимын үтәү буенча рейдлар көчәйтелде. Инспекторлар кешеләрнең җаваплырак булуын билгеләп үтә. Электричкада барысы да диярлек битлектәрдән. Обязательно одеваем маску. Киябез, хәзер битлек кимәскә ярамый. Бу бит безнең сәламәтлек өчен кирәк. Без олы яшьтә үзеңне сакларга кирәк. Пандемия башлануга битлек киеп йөрим. Мин үзем тимер юл системасында эшлим. Битлекне эштән бирәләр. Сакланам. Если пассажиры выявляются без масок, то наши сотрудники просят их в первую очередь. Пассажир битлек кимәгән булса, безнең хезмәткәрләр беренче чиратта аларны киюләрен сорыйлар. Әгәр баш тартсалар яки битлекләр юк икән, аларга поезд яки вокзалларда кассирлардан сатып алырга тәкъдим итәләр. Баш тартсалар, безнең хезмәткәрләр хукук саклау органнарына мөрәҗәгать итәләр. Хәзер тәртип бозучылар азайды ди транспорт полициясе хезмәткәрләре. Аерым кешеләр эшли әле. Октябрь аенда 7 беркетмә төзелгән. Вокзалга кергәндә һәр 3нче кеше шундый киңәшләр алды. Бина даими дезинфекцияләнә, социаль дистанция саклана. Кешеләр хәзер барысында яхшы белә, җәмәгать урыннарында шәхси саклану чараларыннан файдаланырга кирәклеген һәркем исендә тота. Ай ахырына кадәр республиканың Юдино, Буа, Зөя, Арча шәһәр яны вокзалларында рейдлар үткәрергә планлаштыралар. Битлек режимын бозучыларга 1000 сум штраф салына. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Ринат Сахибгәрәев, Татарстан яңалыклары.